Сәлем дуслар. Шимбе. ТМТV каналы кичке 6 демәк эфирда сезнең белән мин Мөнир Рахмаев. Һәм яшьлек тавышы тапшыру резидентлары. Бүген мин Викинг ролендә. Ни өченме? Чөнки бүгенге тапшыруда без шау-шу куптарган Викинг киносы турында сөйләшербез. Резидентларыбыз киноны караганмы? Гомумән, тарихи кинолар карарга яраталармы? Хәзер белербез. Киттек. Хит парадыбызның иң күңелсез мизгеле. Бер резидентыбыз белән саблашырга туры килә. Әлеге клипны тапшырыбызда соңгы тапкыр карап китик. Төнге күктән орлы ай, миңа сагышлы карый. Карашларың күз алдыңда, йөрәк елый. Төнге күктән орлы ай, безнең хисләрне саклый. Хәлемне җиңеләйтеп, берне елмай. Ак чәчәкләр синең өчен, син минем бердән берем. Ярсыма, елама бәгърем, гафу ит җаным. Ак чәчәкләр синең өчен, син минем бердән берем. Ярсыма, елама бәгърем, гафу ит җаным. Гадәттәгечә сезне яшьлек тавышының яңа җырчысы белән таныштырырга ашыгам. Җырны яки җырчыны ошатасыз икән, тавышлар юллагыз. Игътибар экраннарга. Жаным, әйдә кирю машинасы алыйк әле. Алмыйбыз. Әйдә алыйк инде. Әнә күрше хатыны Сәвияләр дә алганнар. Акча юк дидем бит инде мин сиңа. Әйдә алайса кредитка алабыз. Алмыйбыз. Әйдә алабыз дим, бөтен кеше ала хәзер. Кеше куян куа диеп мин дә куа башладым. Акча эзләп банкларның бустагасын таптадым. Кәгазь җыеп бурычка дип акча җыя башладым. Кредит алгач кесә калын эшемне дә ташладым. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым, озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым, озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Үземне бик бай хис итеп җилдерәм машинада. Миннән генә калмасын дип кредитка бит тамсыда. Тагын нәрсә алып була, барысын да алабыз. Алдын артын уйламыйча әй дөньяны куабыз. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым, озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым, озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Кредит алгач шундый рәхәт икән. Хатынны да кредит итеп ул алып булса икән. Берничәне алыр идем, сылтан булып мин күптән. Әтәч сыман йөрер идем, тавыкларым ияртеп. Кредитны түләтергә дип һәрберсен эшләдем. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә.
Әжетлі кіші өлмейді қоя бізге өләдіге Яша достымыздық, яша бұл әжетлі дүнияда Бишні ұн етіп төлеген ең қызықлы заманда Эх, кредит ипотека өмір бойы төләдіге Әжетлі кіші өлмейді қоя бізге өләдіге Яша достымыздық, яша бұл әжетлі дүнияда Бишні ұн етіп төлеген ең қызықлы заманда Бишні ұн етіп төлеген ең қызықлы заманда Hey! Ришат Шайхетдинов әлеге викинг киносын қарап үлгермәгән, ләкин ул тарихи киноларны бик ярата. Троя, Александр, Адмиралны беренчеләрдән булып караган идем, диде Ришат. Экраннарыгызда «Онытма никах кишен» клибы. Йөрәгеннән сызып ташларга Тормыш юлы тик башландыгына Нигә ялгышудан башларга Син онытма безнең никах кишен Вәгъдәләрен йөрәк түрендә Без кабызган ушак дөрләп янсын Калсын бездән сагынып сөйләргә Син онытма безнең никах кишен Вәгъдәләрен йөрәк түрендә Без кабызган ушак дөрләп янсын Калсын бездән сагынып сөйләргә Сөйгеле береләрдә генә Нигә ачылганын көтмәскә Авырлыклар килсә икәү бергә Нигә җитәкләшеп үтмәскә Син онытма безнең никах кишен Вәгъдәләрен йөрәк түрендә Без кабызган ушак дөрләп янсын Калсын бездән сагынып сөйләргә Тәвге мәхәббәтең Ходай биргән саклы гомергә Дөнья булгач төрле хәлләр була Әрнеү салма сөйгән күңелгә Син онытма безнең никах кишен Вәгъдәләрен йөрәк түрендә Без кабызган ушак дөрләп янсын Калсын бездән сагынып сөйләргә Син онытма безнең никах кишен Вәгъдәләрен йөрәк түрендә Без кабызган ушак дөрләп янсын Калсын бездән сагынып сөйләргә Без кабызган ушак дөрләп янсын Калсын бездән сагынып сөйләргә Калсын бездән сагынып сөйләргә Регина һәм Винер Ахмеровалар да әлеге викинг киносын карарга җитешмәгән. Алар гомумән комедия жанрын ярата. Күбрәк мультиклар карыйбыз, диде кызлар. Дуэтны ошатасыз икән, 1320 номерына 073 коды белән тавышлар юллагыз.
kış yazına. En matur, en güzel, saf gülüm. Men senin şatlığın, bäxtin. Öz yarimsin benim. Men senin şatlığın, bäxtin. Öz yarimsin benim. Öz yarimsin benim. Öz yarimsin benim. Men senin şatlığın, bäxtin. Öz yarimsin benim. Lütfemi Berakşin'de de tarihi kinolar yarata. Lekin әлеге Viking kinoсын qarab үлгермәгән. Эшләр күп, кинода иргә вакыт юк. Ди Люция. Ә хәзер Люциянең үзен qarab тыңлап китик. Җырын ошатсагыз 1320 номерына 075 кодын юлларга онытмагыз. Сырап тормыйм былай да яратуыңны беләм. Хыялый бер дөньяда үземдә сине беләм. Гөлләр елмаеп уята, назларын биреп йөртәм. Синең белән бик бәхетлем икән. Гөлләр елмаеп уята, назларын биреп йөртәм. Синең белән бик бәхетлем икән. Кызларыбыз әтим диеп бигрәкләр дә ярата. Мәхәббәт кочагында гөлләрдән чәчәк ата. Күңелеңә күрәкне бирә бит Ходай безгә. Тартып алмыйлар бәхетне, яхшылык аша эзлә. Күңелеңә күрәкне бирә бит Ходай безгә. Тартып алмыйлар бәхетне, яхшылык аша эзлә. Кайтса иркә хөрмәт, йөрәктә дуслар хикмәт. Җан җылысын сихри назына, йөрми юл читтән эзләп. Әни сайрар сандугашы иркәнең тирәгендә. Ирнең кадерен белгәч, кадерле шул үзендә. Әминә сайрар сандугашы иркәнең тирәгендә. Ирнең кадерен белгәч, кадерле шул үзендә. Ирнең кадерен белгәч, кадерле шул үзендә. Кадерле шул үзендә. Айгөл Мулагилдина тарихи кинолар яратмаса да, дуслары киңәш иткәч Viking киносын караган. Ошады. Чит ил киноларындагы кебек спецэффектлар булуы сөйдерде, диде җырчы. Килерсеңме минем яныма, дип җырлаучы Айгөл сезнең экраннарыгызда.
Canın işlerine Kışkırırman işitirile gidip ya bulmasam Jide dingiz kişip minkilerime Senin yanına Kışkırırman işitirile gidip ya bulmasam Jide dingiz kişip minkilerime Senin yanına Barır yıllarını bilen birinin bulurman mı? Nereden berin senin eğer bulmasam Eğitşin işlerine Kışkırırman işitirile gidip ya bulmasam Jide dingiz kişip minkilerime Senin yanına Kışkırırman işitirile gidip ya bulmasam Jide dingiz kişip minkilerime Senin yanına Eğer araşsam sana varır yolda Yaki batsam dengiz toqanında Meni yo'qolsam sen son işlersin Şakırırsın mı işitirile gidip ya bulmasam Jide dingiz kişip gelirsin mi benim yanıma Şakırırsın mı işitirile gidip ya bulmasam Jide dingiz kişip gelirsin mi benim yanıma Gelirsin mi benim yanıma Gelirsin mi benim yanıma Gelirsin mi benim yanıma 15 aprel günü Piramida Көңіл ашу залында TMTV премияларын тапшыру тантанасы узачак. Ул да Викинг кебек үк тамашачыда зур кызыксыну уятты. Татар шоу-бизнесының иң кызыклы чарасына билетлар алырга ашык. Кил, күр, безнең белән күңел аш. Әлегә Эльвира Кашаповны тыңлап узыйк. Бакчамда үскән гөлләргә Син бибиргә мөрәлләм Шәшкәләрдәй назларыңа Әреп китәм күңелем Берлегәнле бергәндә Күз салымды бергәндә Сөюле
Базарбай Бекчентаев бөтенләй кинолар карарга яратмый, бушка вакыт уздырган кебек. Әллә нигә бер интернеттан гына кинолар карыйм, диде Базарбай. Экраннарда сагыннам Ләйлә җыры белән Базарбай Бекчентаев. Аның коды 074. Uramlarda sensiz yalğız yürek, otlar yana balqıp xəride, terəzələrdən güller sap nur suzar, şəşəkləri sində ilə terəzələrdən güller sap nur suzar, şəşəkləri sində ilə ayrılıp yollar ötdü yıllar, sular sımon aktı ömürde, kümüş bulup çiğelerge kongan, bizning ming sağışlar Leyla. Kümüş bulup çiğelerge kongan, bizning ming sağışlar Leyla. Kümüş bulup çiğelerge kongan, bizning ming sağışlar Leyla. Икәү йөргән сукмакларга табан, талпына бит күңел әледә. Хәтер күзгем шәүләң шагылдыра, мин сагынам сине Ләйлә. Хәтер күзгем шәүләң шагылдыра, мин сагынам сине Ләйлә. Хәтер күзгем шәүләң шагылдыра, мин сагынам сине Ләйлә. Мин сагынам сине Ләйлә. Яраткан резидентларыгыз беренче урында булсын өчен бары тик тавышлар гына җибәрергә кирәк. 1320 номерына җырчыларның кодын юллагыз яки TMTV каналының рәсми сайтында шулай ук тавышлар кабул ителә. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә 3нче урынга менеп җиткән резидентыбызны каршы алыгыз. Башларын игәннәр дулкынга, дулкыннар тауның күз яшьләрен, сагышларын иртә укканга.
Дулкыннар талның көз яшьләрен, сагышларын итә укканган. Сине генә уйлап янып яшим, төшләремдә иштән тавышыңны. Син булганга бары дөнья матур, өмет итеп яшим кавышуны. Сине генә уйлап янып яшим, төшләремдә иштән тавышыңны. Син булганга бары дөнья матур, өмет итеп яшим кавышуны. Аксынайда ярсыз юк исән, сөйгән ярсыз яшәүме. Ераклардан кайткан кыры казлары, аларда бит барсыз яшәми. Ераклардан кайткан кыры казлары, аларда бит барсыз яшәми. Сине генә уйлап янып яшим, төшләремдә иштәм тавышыңны. Син булганга бары дөнья матур, өмет итеп яшим кавышуны. Аккышлар парын югалсалар, төш бәреләләр үзәнгә. Сөйгән кеше түзә сабыр итә, Ходай ярдәм бирсен түзгәнгә. Сөйгән кеше түзә сабыр итә, Ходай ярдәм бирсен түзгәнгә. Сине генә уйлап янып яшим, төшләремдә иштәм тавышыңны. Син булганга бары дөнья матур, өмет итеп яшим кавышуны. Син булганга бары дөнья матур, өмет итеп яшим кавышуны. Өмет итеп яшим кавышуны. Айгөл Мустафина киноларны жанры буенча түгел актерлар составына карап сайлый икән. Ләкин аңа күбрәк психологик кинолар ошый. Алардан соң уйланып йөрисең ди Айгөл. Хисле җырчыбыз өчен 1320 номерына 076 кодын юлларга онытмагыз. Яшьлек тавышы хит парадының 2нче урынын яулаган җырчы сезнең экраннарыгызда. Uzatalar mini, sipap şaşlarımdan, sağışlanmasın mağlanma. Sağışlarda doğan manlarımda yüzüp, qaytarmın min tanlar doğanda. Sağışlarda doğan
Динара Шайдуллина Викинг киносын караган инде. Шит ил киносы кебек эшләнгән, ышандырырлык. Фильмда кырыс күренешләр күп. Кинокартина күбрәк ир егетләр өчендер. Минем өчен авыр кино булды, диде Динара. Пар канатлар җырын ышатсагыз, тавышлар юллагыз. Абсолют лидер. Бүгенге тапшырыбызның беренче урынын яулаган резидентыбыз. Ялгыз канаты җилеп буламый, менеп буламый юреләргә. Язмышка язганы яр кирәк, мәхәббәт дип дөрләргә. Син минем шаркатна, мин синең шаркатна. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен очарбыз алга кара. Син минем шаркатна, мин синең шаркатна. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен очарбыз алга кара. Шатлык тыйып яшәр өчен сине кирәкле янымда. Назлы хисләр чәчәк атты гөлләр булып җанымда. Син минем шаркатна, мин синең шаркатна. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен очарбыз алга кара. Хыял мәхәббәт иленә барып җитәр өчендә. Бар канатлар бәхет булып кала ул үз көчендә. Син минем шаркатна, мин синең шаркатна. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен очарбыз алга кара. Син минем шаркатна, мин синең шаркатна. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен очарбыз алга кара. Бар канатлар булып икәү, бар канатлар булып икәү, очарбыз алга кара. Бүгенге резидентларыбыз менә шундый баскычларга урнашты. Киләсе тапшырыбызда кем беренче урын яулар? Моны бары тик сез генә хәл итәсез. Яшьлек тавышы резидентлары өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Күңелле яулар теләп, мин Мөнир Рахмаев сезнең белән сау булашам. Алып баручыларның кызыклы образы өчен Supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.